Алдагы матур кытлау хатыбыз Пенза өлкәсе Неверкин районының Карнавар авылында 55 ел элек дөньяга килгән хөрмәтле якташыбыз Бикмаев Рушан Расим улына багышланыр. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Алимә, кызлары Гөлия, Галия, кияве Зөфәр, оныгы Арыслан кытлылар. Карнавар авылында туган бала 1972 елны мәктәп бусагасына атлый. Тәмамлагачтан соң кулына шофер һөнәре ала. 1983 елдан алып 85 елга кадәр илебез чиген саклау гаскәрләрендә намуслы килеш армия сафларында хезмәт итә. Бурычын үтәп кайтып, умартачы булып эшли башлый. Ә инде 1993 елдан алып Неверкин районының райпо оешмасында шофер була. Аннары колхозда 16 ел тракторист булып хезмәт итә. Ләкин колхоз таркалу сәбәпле Мәскәүгә йөреп эшли башлый. Гомер агышында кеше сынала диләр. Әйе, чын ир-ат итеп үстергән сөекле Мәстура әниемә һәм Расим әтиемә рәхмәт сүзләре әйтүдән башлап китим бу язмамны. Миңа Ходай олы бүләк ясаган, ышанычлы ир, балаларыма чын әти бүләк иткән. Гомер узу кыр аркылы үтү түгел. Тормышны бер кашыктан башлап киткән идек. Шөкер, барын да булдырды ирем. Өй салды, кызлар тудырды. Бер кайчан да мин башымны ватмадым. Кайдан алырбыз, кайдан табырбыз дип. Иремнең яраткан сүзләре бар. Сау булыйк, калганын Ходай бирер. Шул сүзләргә мин дә күндем. Мин белә идем, нинди генә киртәләр булса да, ышанычлы җилкәләр артында без. Шөкер, кызларыбыз үсеп җитте. Инде әби-баба исемен йөртергә дә Ходай мөмкинлек бирде. Мин тормыш иптәшем белән нык горурланам һәм бүген матур тормышым өчен рәхмәт укыйм. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кирип урнаштың йөрәккә, җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап. Һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем кәрчак. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата, сандугаш килеп кунса. Сандугаш булып килеп кирдең син, язның алсы таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Кадерле әтиебез, яраткан бабакаем. Без бала чактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үстек. Әйе, әтиебез безнең бер кайчан да мохтаҗлар яныннан, ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан кулын сузмыйча үтми. Ул бик мәрхәмәтле, игелекле кеше. Эшне яратып башкара торган шәхес. Бала чактан ук безне дә эшләргә өйрәтте. Эшләгәнең миңа булса да өйрәнгәнең сиңа булыр дия иде. Ул дөрес сүзләр булган. Барысы өчен рәхмәт укыйбыз. Алда да синең ышанычларыңны аклап, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырбыз. Котлы булсын матур туган көнең. Әниебез белән узак еллар бәхеткә күмелеп гомер кичерегез. Без сине нык яратабыз. Әтиебез өлге үрнәгебез. Без анарга карап яшибез. Аның әйткән сүзеннән чыкмыйча ни бар эшне шөкер эшлибез. Рәхмәт әти, шундый булган өчен. Узак типсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдән нык һәм улы бит ул. Газизәткә синең кирәгең. Саулык телик, ул бит иң зур байлык. Ә калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элек кичә татлы мәхәббәттә, яшеннәрдәй алда яшнәгез. Кадерле Рушан Расимович, яраткан хатыныгыз һәм балаларыгыз махсус сезгә дип күркәм җыр бүләккә юлладылар. Әйдәгез, рәхәтләнеп тыңлыйк әле.